Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Тешләделәр, тешлиләр һәм тешләячәкләр үзеңне һәм йорт хайваннарыңны толпан һөҗүменнән ничек сакларга? Чалда пычралы юл шишелеше төзелеше дәвам итә. Төзелеш эшләре нинди этапта бара? Чаллыда хәрби спорт әзерлеге һәм яшьләрне патриотик тәрбияләү үзәге ачылды. Ул кем өчен каралган? Тешләделәр, тешлиләр һәм тешләячәкләр толпаннар активлашты. Зыян күрүчеләр исемлегендә бакчачылар, балыкчылар һәм гади шәһәр халкы. Куркынычны урманда, шәһәр газоннарында көтәргә мөмкин. Һәм бу гына да түгел. Еш кына чакырылмаган кунаклар йорт хайваннарына да зыян китерә. Үзеңне һәм йорт хайваннарыңны толпан һөҗүменнән ничек саклап калырга? Җавап алдагы материалда. Александр Кураев шәһәр ыгы-зыгысыннан ял итәр өчен көн сайын табигатькә йөри. Аның сүзләренчә, ул толпаннардан курыкмый, чөнки алардан ничек сакланырга икәнен белә. Сукмак уртасыннан барга тырыша, куаклар янына һәм биек үләннәр арасына керми. Приходишь из леса, когда ходишь на рыбалку, проверяешь, одежду снимаешь, все там, перед зеркалом смотришь, просишь родственников, чтобы осмотрели. В общем, энцефалит дело серьезное. Лучше не связываться. Толпаннарның активлыгы эт хуҗалары өчен дә баш авыртуы булып тора, чөнки аларның тешләве дүрт аяклы хайванның сәламәтлеге өчен дә, кеше өчен дә куркыныч. Собак обрабатываем таблетками или каплями, а клещей, конечно, очень много. Вот это вот прямо проблема. И каждый раз, когда с собаками гуляем, ходим, то все время друг у друга интересуемся, есть клещи или нет. Девочки очень много клещей на собаках находят. Шәһәрнең баш санитар табибы республикада 30 районның эндемик булуын билгеләп үтте. Шул исәптән Чаллы белән чиктәш булган Тукай, Минзәлә, Актаныш районнары да. Эндемичный по клещевому энцефалиту, то есть на этих территориях есть определенное количество зараженных клещей, иксодовых клещей, которые в себе несут вирусы клещевого боррелиоза или клещевого энцефалита. Шолда парклар, скверлар, шәһәр зира территорияләре боррелиоз һәм энцефалит вирусыннан йөртергә сәләтле булган толпаннарга каршы эшкәртелгән. Лилия Гатина, Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Чалда пычралы юл шишелеше төзелеше дәвам итә. Ул Чаллы проспектыннан Сарман тракты ягына үтәчәк. Булачак юлның озынлыгы 700 метр. Төзелеш эшләренең бер өлеше инде башкарылган. Бу юл шишелеше Бумажников микрорайоны һәм центральный тукталышлары арасындагы районда булыр дип планлаштырыла. Булачак юлның нигезе салынган инде, анда хәзер яңгыр канализацияләрен урнаштыру буенча эшләр башкарыла. Прежде чем закатывать, необходимо все бетонные работы, ливневки, электрика и так далее, все до ума довести. Потому что все остальное это, скажем так, косметика. Это как косметический ремонт. Делается буквально за несколько дней. Но на данный момент речь идет о капитальных работах, скажем так. Яңа юл ике яклы хәрәкәт белән булыр дип планлаштырыла. Моннан тыш тротуар төзәячәкләр, яктырту баганалары урнаштырачаклар, автомобиль сөючеләр яңа шишелеш төзелеше тамамлануын түземсезлек белән көтәләр. Юл транспорт хәрәкәтләре еш күзәтелә торган урын куркынычсызрак булырга тиеш дип саный машина йөртүчеләр. Хорошо улучшает. А как думаете, какие-то неудобства создаются в связи с строительством? Ну, небольшие есть, но нормально. Ну, какие? Ну, то, что дорогу немножко уменьшили, а так больше никаких неудобств нету. Была не совсем удобная развязка. Постоянно были пробки, возникали аварийные ситуации. Төзүчеләр әйтүенчә, эшләр 70%-ка тәмамланган, шуңа да машина йөртүчеләр быел ук юлның сыйфатын бәяли алачак. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда хәрби спорт әзерлеге һәм яшьләрне патриотик тәрбияләү үзәге ачылды. Үзәкне ачу тантанасы Советлар Союзы герое Никита Кайманов исемендәге кадет мәктәбе базасында узды. Чарада Татарстан Республикасының премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъматуллин, Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Илсур Хадзиуллин һәм шәһәр мэры Наил Мәгдиев та катнашты.
Россияның 12 пилот субъектында яшьләрнең хәрби спорт әзерлеге һәм патриотик тәрбияләү үзәкләре булдырыла башлый. Шулда мондый майданчык булып Советлар Союзы герое Никита Кайманов исемендәге кадет мәктәбе тора. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин йөкләмәсе нигезендә мондый үзәкләрне булдыруның максаты яшьләргә патриотик тәрбия бирү. Бу физик яктан да, бу патриотик яктан да, рухи яктан да, аннан соң әйтергә кирәк, менә шушы хәрби яктан да әзерләү. Бу балаларны ничек тә булса тормышка хәзерләү дип атала. Бу сугышка хәзерләү түгел, тормышка хәзерләү. Тормышта бала үзен сакларга тиеш, илне якларга тиеш, әти-әнисен яклый белергә тиеш. Җыеннар эш кадет мәктәбе һәм Каскад хәрби патриотик клубы тәрбияләнүчеләр өчен узачак. Вам важно понимать, что патриотизм – это не просто слова. Это активное участие в жизни общества, помощи тем, кому она необходима. Стремление глубоко изучать историю Отечества, беречь культурное наследие и достояние России. Җыенда катнашучылар 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге балалар, Чаллы һәм якын тирә районнарда, үзәкләрдә барлыгы 300-дән артык кеше белем алачак. Үзәк педагоглары Мәскәүдә махсус укулар узган инде. Входит туда тактическая подготовка, медицинская, тактическая медицина, также огневая подготовка, то есть это изучение мер безопасности, первые навыки владения оружием и также основы по освоению беспилотных летательных аппаратов. Укулар 12 майдан 31 майга кадәр дәвам итәчәк. Аннары дәресләр балалар лагерьләре базасында узачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бергә яшәүнең түгәрәк даталары. Шәһәрнең тантаналар сарайында җиңү көненә багышланган юбилярлар парады узды. Чаллыларны бәйрәм белән мэр урынбасары Ирина Сәгыйдуллина да котлады. Тулырак калдагы материалда сөйләрбез. 2023 ел Россия Федерациясе президенты указы белән педагог һәм остаз елы дип игълан ителде. Чаллыда яхшы укытучылар эшләде һәм эшли. Алар арасында бергә яшәүләрен 15, 20 һәм 40 елларын билгеләп үтүче династияләр дә бар. Шулай ук бәйрәмнең хөрмәтле кунаклары булып алтын һәм зүбәрҗәт юбилярлары да булды. Шәһәрнең иҗат коллективлары алар өчен музыкаль бүләк әзерләгән. Бәйрәм белән муниципаль берәмлек башлыгы урынбасары Ирина Сәгыйдуллина да котлады. Я от имени мэра города Наиля Габаровича Магдеева, от себя лично хочу пожелать, пусть жизнь каждой семьи, присутствующей сегодня в этом зале, будет ярким примером любви, верности и преданности друг другу. Бәйрәм Җиңү паркының Дон мемориалы янында чәчәкләр салу белән тәмамланды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 мая. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки.